Берлинда 7 ел элек Мәскәүдә атып үтерелгән Русия журналисты Анна Политковскаяны искә алу чарасы узды. Танылган музыкантлар, алар арасында скрипкачы Гидон Кремер дә бар иде, Русиягә мәхәббәт дип исемләнгән чарада катнашты. Кыргызстанның төньягындагы Иссык-Күл вилаятында йөзләгән кеше илнең иң зур алтын табу шахтасын кире Кыргызстан контроленә кайтаруны таләп итеп олы юлны япты. Каршылык урынына йөк машиналары китерелде, бүрәнәләр өелде, агач ягылды. Алтын базы бүгенге көндә Канада ширкәте милке санала. Грузиядә студентлар Русиянең Көньяк Осетия һәм Абхазияны яулап алуына каршы Грузия шиге шәклендә тезелде. Студентлар халыкара җәмәгатьчелекне Русиягә бу мәсьәләдә басымны арттырырга чакырды. Босниянең Зеница шәһәрендә илнең иң зур кием тегү ширкәтләренең берсендә эшсез калган хатын-кызлар компаниянең белгенлеккә төшү сәбәпләрен тикшерүне таләп итеп мәхкәмә каршында урам җыены уздырды. Пикетчилар ширкәтнең белгенлеккә төшү өчен җаваплы булганнарның җәза алуларын таләп итә. Кабулда текстиль сәнәгатендә беренче хусусый ширкәт эшли башлады. Әфганстан инвестицияләр идарәсе ярдәмендә оештырылган бу ширкәт җирле тегүчеләр өчен тукыма җитештерәчәк. Моңа кадәр тегүчеләр читтән китерелгән шимал белән генә эшли иде. Украинада урам этләрен күзәтү проектында эшләүчеләр Донецкида хуҗасыз этләр санының 12 меңнән 10 меңгә калуы турында белдерде. Җирле хакимиятләр этләрне стерильләштерү һәм вакцина кадау кебек чаралар күргән. Элек аларның кешеләргә ташлану очраклары булган иде.